Проблемалары тудыра торган сәбәпне эзләүнең икенче алгоритмы. Сезнең белән ниндидер вакыйга булды. Минем белән мондый хәлнең булганы бар идеме дип үзегезгә сорау бирегез. Әгәр юк дип җавап бирәсез икән, шушы ук сорауны әйе, булган иде. Минем мондый хәлдә берничә тапкыр калганым бар иде дигән җавапка кадәр кабатлагыз. Һәм бу чыннан да шулай. Кеше чыннан да бер үк төрле вакыйгаларны берничә тапкыр үз башыннан кичерә. Әгәр ул физик планда чагылмый икән, ул аны менталь дәрәҗәдә аңлы яки аңсыз рәвештә кичерә. Аңлашуынча, сезнең мондый вакыйгага юлыкканыгыз бар инде. Шулай ук моңа охшашлы вакыйгаларны балачактан эзләү уңай нәтиҗәләр бирә. Безнең уй формаларының эшчәнлеге бер кызыклы үзенчәлеккә ия. Ул берсе ишендә икенче булган бөҗраларны хәтерләтә. Башта киңрәк бөҗра бара, вакыйганың җиңелрәк варианты. Әгәр ул авыру икән, аның җиңелрәк билгеләре сизелә башлый. Әгәр сез тиешле нәтиҗәләр ясамыйча проблеманы хәл итүдән качкансыз икән, күпмедер вакыт үтүгә вакыйга авыррак хәлдә кабатланачак. Бөҗра кысыла бара. Әгәр сез бу юлы да сабак алмагансыз икән, бөҗра тагын да ныграк кысылачак. Вакыйга катлауланачак. Уй формасы алга таба көч туплый. Ул уй формасыннан торган бөҗралар сезнең бугазга килеп терелгәнче кысылачак. Һәм шул вакытта сез проблеманы хәл итми кала алмаячаксыз. Ура! Ниһаять сәгате сукты. Сез чыгу юлын эзлисез. Сез аны тапмагансыз икән, вакыйга башка төрле вариантларда кабатлана башлый. Проблемага төрле яклап карау мөмкинлеге туа. Үзегезгә сорау бирегез. Бу вакыйгаларның уртаклыгы нидә? Барлык вакыйгаларның да берләштерә торган уртак ягы бар. Мисал өчен, сез һәр вакыт акча югалтасыз ди. Кайчак туры, кайчак күчерелмә мәгънәдә сезне талыйлар, бурычларын кайтармыйлар, хезмәт хакын бирмиләр, компаньоннар алды һәм башка. Әйсә мәсәлән, сез әтигез белән еш сүзгә киләсез. Ир-ат җитәкчегез белән мөнәсәбәтләрегез катлаулы. Иратлар арасында дусларыгыз аз. Иратлар сезнең тормышта бик аз вакытка гына барлыкка килә дә озакламый юкка чыга. Ирегез белән мөнәсәбәтләр җиңел генә бармый һәм башка. Хатын-кызлар белән дә шулайрак. Үзегезгә түбәндәге сорауларны бирегез. Мондый вакытта мин үземә нәрсә дим? Мондый вакытта башка кешеләр миңа нәрсәләр әйтә? Сез үзегезгә әйтә торган гыйбарәләрдә һәр вакыт сездәге блокка бер ишара була. Кешеләр сезгә әйтә торган сүзләрдә һәр вакыт шушы вакыйганы китереп чыгарган блокка турыдан-туры сылтама ята. Кешеләр сезнең турыда дөресен әйтә. Менә ни өчен сезгә алар әйткәннәр ошамый. Аларның теле белән сез үзегез өчен дөреслекне ачасыз. Гырләнмәгез. Сезгә әйткән ул сүзләрне ишетегез һәм бәлки алар дөрес әйтәдер дип үзегезгә шушы сорауны куегыз. Әгәр сез алар әйткәнне инкар итә башлыйсыз, акланырга тотынасыз һәм гаепне башкалардан эзләргә керешәсез икән, димәк ул чыннан да дөрес. Әгәр юк икән, димәк сез аның дөрес булуын танығансыз инде. Әгәр бер ни дә уйламыйсыз һәм бер төрле реакциягыз да юк икән, димәк сез калкан артына яшеренгәнсез. Димәк әйтелгән сүздә хаклык бар. Әгәр инде сез бу турыда иркенләнеп китеп фикер йөртә һәм рационализациялый башлагансыз икән, сез янә дөреслекнең күзенә карамас өчен битлек артына качарга тырышасыз дигән сүз. Әгәр инде сез нәрсә әйткәннәрен ишетмисез, яки нәрсә әйткәннәрен яисә нәрсә күргәнегезне искә төшерә алмыйсыз икән, сезнең эчке аңда бик көчле блок ята дигән сүз. Ул сезнең ишетү һәм күрү сәләтен дә каплаган инде. Бу тарафка игътибарыгызны көчәйтегез.
күпмедер вакыт үтүгә ул өскә калкыр. Һәм сез аны үз күзләрегез белән күрерсез. Үзегезгә әлеге вакыйгадан мин нәрсә аңлап калырга тиеш? Мин үземне әйләнә-тирәне кешеләрне ничек кабул итәм? Ни өчен бу хәл килеп чыкты кебек сораулар бирегез. Мин сезгә югарыда тасвирланган 2 алгоритмны берләштерә торган мисал китерәм. Сез бу йомгакның ничек итеп сүтелүен аңлап калсын өчен аны җентекләп сүрәтлим. Бер эшкуар ханым миңа түбәндәгеләрне сөйләде. Соңгы ярты елда я тегеләй, я булай акчасын югалта икән. Я аның товарын алалар да акчасын түләмиләр, я бурычка алалар да кайтармыйлар, я эш барып чыкмый, я банк көрчеккә терәлә дә миллионнары яна, я салым инспекциясе аның фирмасына зур суммага штраф салып китә. Бу хәлләрнең нинди уртак ягы барсың? Аның тормышыннан юкка чыккан акчалар. Шулар аша аның тормышында киеренкелек барлыкка килә, ул исә ханымны үз хәле турында уйлана башларга мәҗбүр итә. Алга таба ул булай дип сөйләде. Бу хәлләр белән очрашыр алдыннан ярты ел элек булган бер очрактан соң башланган икән. Ул вакытта ханым парапсихология мәктәбендә укып йөргән була. Дәресләрнең берсендә ул әни һәм ярату темасына кагылышлы сөйләшүгә кысылган, янәсе бу теманы бик узак шәйнәгәннәр инде, тәгаен биремнәргә күчергә вакыт дип канагатьсезлек белдергән. Шунда ул мөгаллимә белән җитди сүзгә килгән. Алга табаның укытучылар белән дә, бу темага сүз башлаган хатын-кыз белән дә мөнәсәбәтләре бозылган. Һәм нәкъ менә шушы хәлдән соң аның бизнесында проблемалар башланганда инде. Теге вакытта мөгаллимә белән теге хатын-кыз аңа күз тидерде дип саный иде ул. Әгәр проблемаларның төп сәбәбе бары тик үзебездә икәнне искә тотып анализлый башлабыз икән, ул чагында акча югалту белән бәйле хәлләр аңа нәрсәдер әйтергә тели, нәрсәнедер аңлатырга тырыша. Бу хәлләрне кабызучы вакыйга әни һәм ярату темасына кагылышлы сөйләшү. Без сорау арты сорау ала торгач, шул ачыкланды. Эшкуар ханым әни мине яратмады һәм бер кайчанда миңа ярдәм итмәде дип уйлый икән. Кайчак ул үзен үги бала дип тә уйлаган чаклары булган икән. Алга табаның кешеләрне ярату һәм аларга ярдәм итәргә теләве турында еш кабатлавы игътибарны җәлеп итте. Ул чыннан да бик күп кешеләргә ярдәм итеп тора икән. Ләкин кешеләрне яратуы, аларга карата ихлас булу турында артык күп искә ала. Кеше нәрсәдер турында еш искә ала икән, ул я үзен ышандырырга тели, яисә нәрсәнедер төшенергә тырыша. Һәр ике очракта да кеше әйткән сүз чынбарлыкта белән тулысынча туры килмәскә мөмкин. Бу очракта исә эшкуар ханымның кешеләрне чынлыкта яратмавы билгеле булды. Бу аның нәтиҗә аның әни мине яратмый дигән фикерен куәтләп кенә куя иде. Әни белән мөнәсәбәтләре катлаулы булганда, кагыйдә буларак адәм баласы кешеләрне яратмый. Чөнки нәкъ менә әни кеше гаиләдә әйләнә-тирәгә мәхәббәт уята. Шулай итеп, ярату сүзе 2 тапкыр калкып чыкты. Әни белән һәм башка кешеләр белән үзара мөнәсәбәтләр турында сөйләгәндә. Тагын бер кызыклы факт шуннан гыйбарәт иде. Бу ханым бик озак вакытлар минем семинарга эләгә алмаган. Ул я ширләп китә, я булмаса кичектереп булмый торган эшләр килеп чыга икән. Без ниһаять очрашканда да ул авырый иде. Бары тик алдагы көнне ул үз-үзенә катгый рәвештә сүз биргән булган. Нинди генә хәлдә дә семинарга барырга. Аның проблемаларын хәл итәргә дигән карарының ныклыгын тикшерү өчен килеп чыккан киртәләр булган. Һәм нәрсә булды дип уйлыйсыз? Шушы семинарга әни һәм ярату турында сүз башлаган теге ханым да килгән иде. Туры килүен күрегез сез. Алар хәтта
янәшәдәге урыннарны сайлаган булып чыкты. Әлбәттә, ул семинарларның башкасына килә алмаган. Аңа нәкъ менә шушы ханым белән очрашырга һәм аның белән мөнәсәбәтләрне тагын бер тапкыр җайга салып карарга кирәк булган. Эшнең соңгы этабында без бу ханымның әнисе белән мөнәсәбәтләренә кагыла торган балачак хатирәләрен яңарттык һәм югарыдагы фактлар белән берләштерә башладык. Алга таба мин аңа өйгә бирем биреп җибәрдем. Фактларга анализ ясарга, берләштерергә һәм бу хәлләрдән мин нәрсә аңлап калырга тиеш дигән сорауга җавап табарга куштым. Йоклар алдыннан үзеңнең югары минеңә бирем бирергә була. Иртәнгә ул җавабын әзерләргә тиеш. Һәм мин моны аңа карарын үзе кабул итсен дип, моның өчен ул үзе тырышырга тиеш дидем. Шулай булса гына ул карар аныкы булачак һәм ул аның кадерен дә беләчәк. Икенче көнне иртә белән без ханымнан кичәге диалогның файдасы булдымы дип сорадык. Ул: "Әйе, аңладым. Әни минем турыда кулыннан килгән кадәр кайгырткан һәм яраткан" дип җавап бирде. Ис киткәч. Бу сез аңларга тиеш булганның беренче өлеше. Алга таба да уйлагыз, тулы бер көн бар дип, без тормышының тагын берничә эпизодын искә төшердек. Семинарның тагын берничә сәгате үтте һәм ул кинәт кенә булай диде: "Чынлыкта мин кешеләрне яратмыйм икән." Бирем 5 үтәлгән иде. Сабак үтелде. Ханым чыннан да буларны күрде, ул уйнамый, битлек кимәгән. Бу сизелеп тора иде. Кеше үз күңелендәге шәмен кабыза икән, ул үзен тануга бер адым ясый. Бу очракта ул кешеләргә ышануның һәм яратуның ни икәнен аңлауга таба бер адым ясады. Аңа ярату һәм ышануның ни икәнен аңлау шактый җиңел биреләчәк. Ул 40-тан узган һәм бу дөньяда күрәсен күргән инде. Аның күңелендә эзләнүләр өчен урын җитәрлек. Хәзер инде семинарның нәтиҗәләрен генә күрәсе калды, эштәге үзгәрешләрнең тышкы чагылышын көтәсе. Озакламый без янә очраштык. Ул бизнесының кинәт кенә югарыга күтәрелүе турында сөйләде. Барысы да җиңел генә бара. Аны башка алдамыйлар. Мин күптән белгән ышанычлы кешеләр зур керемле тәкъдимләр ясыйлар, диде ул. Кеше үтә торган сабаклар турында менә шундый тарих. Безнең белән була торган хәлләрнең артында бары тик бер нәрсә тора. Әйләнә тирә дөньяга, үз-үзеңә, кешеләргә карата дошманы мөнәсәбәт. Ул безне үз-үзебездә, әйләнә тирә дөньядан айыра торган дивар. Ул дивар бик күп кирпечләрдән тора. Блоклар, куркулар, инанулар. Бу төшенчәләр бер нәрсәне аңлата. Аңда һәм эчке аңда ята торган уй формалар. Үзегез өстендә эшләп, сез теге яки бу уй формасына чыгачаксыз. Сез ул дивардагы кирпечләрне берсе артыннан берсен тартып чыгарачаксыз. Сез үз-үзегез һәм дөнья белән бердәмлеккә якынаячаксыз. Кирпечләрне тартып чыгару нәрсәне аңлата? Бу сезнең иң югары чынбарлыкка нәрсәнедер аңлавыгыз турында сөйли. Әгәр сез нинди дә булса куркуны тартып чыгаргансыз икән, сезгә ул куркуга капма каршы халәтнең дә нинди булуын аңларга кирәк. Мәсәлән, алга таба хәрәкәт итүдән курку икән, димәк, сезгә бу дөньяда иркен һәм ирекле хәрәкәт итү хисен татып карарга кирәк. Сез үзегезнең хукукларыгыз турында ачыктан-ачык белдерүдән куркасыз икән, сезгә юк дип әйткәндәге һәм үзегез теләгәнчә эшләгәндәге халәтне аңлау мөһим. Сез кешеләр белән аралашудан куркасыз икән,
кешеләр белән сезне кызыксындырган темаларга ачык һәм ирекле итеп аралашу хисендә тоярга өйрәнергә кирәк. Әгәр сез эгоизм һәм дурфалык кебек сыйфатларыгызны билгеләгәнсез икән, сезгә игелеклелек, ярдәмчеллек турында да белергә кирәк. Кешеләргә ышанмасыз икән, аларга ышанырга өйрәнергә кирәк. Һәм шулай алга барырга. Мәгълүмат теге яки бу хәл вакыйга яки проблема рәвешендә һәрвакыт сезнең кул астында. Сез ул проблемаларны нинди дә булса сабакны үтү өчен үзегез тудырасыз. Һәм бу сезне югары чынбарлыктан айыра торган диварны тулысынча җимерми торып бетмәячәк. Карманың бөек тәгәрмәче, сәбәп һәм нәтиҗә тәгәрмәче әйләнәчәк. Шуңа да җиңел итеп яшәгез. Яратыгыз. Яшәүдән ям һәм тәм табарга өйрәнегез. Тормышта башка эшләрдә күп безнең. Проблемалар тудыручы сәбәпләрне ачыклауның икенче алгоритмы. Беренче. Сезнең белән нинди дә булса хәл килеп чыкты. Икенче. Минем белән шуңа охшаш хәл булганы бар идеме дип үзегездән сорагыз. Өченче. Бу хәлләрнең нинди уртаклыгы бар дип сорагыз. Дүртенче. Үзегезгә түбәндәге сорауны бирегез. Мондый хәлләрдә мин гадәттә үземә нәрсәләр әйтәм? Бишенче. Берәр хәл булганда кешеләр миңа гадәттә нәрсәләр әйтә? Үзегезгә мондый сораулар бирегез. Бу вакыйгадан мин нәрсә аңларга тиеш? Мин ничек итеп үземне әйләнә-тирә дөньяны һәм кешеләрне кабул итмим? Ни өчен булай килеп чыкты? Бу вакыйгаларның нинди уртаклыгы бар?